состав парадных расчетов в составе военнослужащих зенитно-ракетной бригады, ветеранов военной службы и боевых действий. Для участия на мероприятиях, посвященных 73-й годовщине победы в Великой Отечественной войне, построены. Поздравляю вас с Днем Великой Победы! Моннан күп еллар элек барлык кешеләр тыныч кына йоклап яткан чакта безнең илебезгә немец дигән явыз дошманнар бәреп кергәннәр. Һәм авылларны яндырып, шәһәрләрне җимереп, сугыш башлаганнар. Әнием, бигрәк куркыныч. Бабам шул шартлау вакытында үлгәнме? Бабаң белән бергә безнең районнан гына 6000-гә якын ир-егет туган авылларына әйләнеп кайтмаган. Әбием сугышта булганмы? Юк, улым. Әбиләрең яшь кызлар, апалар икмәк бәрәңге үстереп, җылы уйык башлар бәйләп, сугышларга ярдәм иткәннәр. Синең кебек балалар да өлкәннәр белән бер рәттән эшләгәннәр. Бүген һәркем өчен зур бәйрәм, олы тантана. Халкыбызның тиңдәшсез батырлыгы, үзен аямыйча хезмәт куюы, сабырлыгы һәм искиткеч ихтияр көче. Бихисап корбаннар бәрабәренә яуланган бөек җиңү көне. Прохождение легендарных военных автомобилей вооруженных сил. Равнение направо на ветеранов. Жегов! Марш!